Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расулина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Аллаһ Раббымызга күңел түрләребездән чыккан сәламнәребез ирешсә иде. Ошбу дөньяга соңгы пигамбәр булып җибәрелгән газиз, сөекле пигамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәләмгә дә, аның әһле бәйтенә, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларга иярүчеләргә дә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез, шөкрана догаларыбыз ирешсә иде. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар, әлбәттә, Изге күркәм мөбарәк аебызда, изге аебыз Мәүлет аебызда яшибез. Мәүлет аебыз Рабигуль әүвәл ае. Әлбәттә, бу ай ни өчен шулкадәр күркәм һәм дәрәҗәле ай соң? Бу ай, әлбәттә, бу айда дөньяга сөекле пигамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлам дөньяга килгән. Элек-электән, әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез заманында Пигамбәребезнең шушы туган аен, Мәүлет аен, Рабигуль-әүвәл аен алар шатланып, зарыгып көтеп алалар иде. Пигамбәребезгә салаватлар әйтеп, касыйдәләр укып, Коръән мәҗлесләрендә катнашып, һәрвакытта да Пигамбәребезне дога белән искә алып яшәделәр. Әлбәттә, Пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәләмне шушы көндә генә түгел, башка айларда да, башка көннәрдә дә без дога белән искә алып һәм аның шәфәгатенә ирешергә тырышырга тиешлебез. Пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәләмнән сорадылар бит, Йә Расүл Аллаһ, сез ни өчен дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә ураза тотасыз дигәндә, Пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәләм әйтте, Дүшәмбе көнне мин дөньяга яратылдым. Дүшәмбе көнне мин дөньяга китерелдем, шуңа күрә мин бу көнне хөрмәт кылам, шуны олуглап мин ураза тотып үткәрәм, диде. Пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәләм хәтта үзенең туган көнендә, дөньяга китерелгән, дөньяга килгән көнендә ураза тотып, игелекле, изге эшләр эшләп үткәрә торган булган. Шуңа күрә без дә, мөселман бәндәләре, мөселман өммәте, пигамбәребезне хөрмәт кылып, шушы аебызда зикерләр әйтеп, тәсбихләр әйтеп һәм, әлбәттә, пигамбәребезгә салаватлар әйтеп үткәрергә тиешлебез. Элек-электән әби-бабаларыбыз да мәҗлесләр оештырып, шушы мәҗлесләрдә пигамбәребез турында вәгазьләр сөйләп үткәргәннәр. Без дә, газиз дин кардәшләрем, шушы аебызда, шушы көннәребездә һәрвакытта да пигамбәребезне искә алып яшәргә Аллаһу Тәгалә насыйп вә миясәр әйләсә иде.